Авыр болытлар. Кечкенәдән үк без баш очыбыздан зәңгәр күк йөзендәге болытлар йөзүен күзәтәбез. Һәм кайчакларда аларга кагыласы, кул белән сыйпап аласы килә. Ни өчендер алар безгә һәр вакыт шундый җиңел булып тоела. Дөрестән дә шулай микән? Чынлыкта болытлар без җирдән карап торгандагы кебек җиңелме? Берәрегез әйтә аламы? Яки булай сорыйк. Алар авыр була аламы? Коръән аятләренә мөрәҗәгать итик. Әл-Агъраф сүрәсенең 57-нче аятында булай диелгән. Ул рәхмәте алдыннан сөендерүчеләр итеп җилләрне җибәрүче. Аннары алар авыр болытларны җиңел генә алып килгәч, без аны каралыктан үлгән бер өлкәгә куабыз. Анда суны яудырабыз һәм аның сәбәпле җимешләрнең бөтенесен үстерәбез. Үлеләрне дә шулай терелтәчәкбез. Бәлки, сез уйларсыз. Ә менә Әр-Рагд сүрәсенең 12-нче аятында булай диелә. Ул куркыту һәм өметләндерү өчен сезгә яшенне күрсәтүче һәм яңгыр йөкләгән авыр болытларны юктан барлыкка китерүче. Изге Коръәндә сүрәтләгәнчә, болытлар чыннан да шулай авырмы? Йылгалар, күлләр, диңгезләр, океаннар өсләреннән һәм башка су киңлекләреннән чыгып парга әйләнеп җылы һава агымнары белән өскә күтәрелә, ләкин аннары атмосфераның салкын катламнарында суына һәм конденсацияләнә. Шуңа күрә составлары, биеклеге һәм башка билгеләре буенча классификацияләнә торган болытлар кечкенә су тамчыларыннан тора. Әгәр дә һава температурасы -15 градустан түбәнрәк булса, алар иң вак боз кристалларына әверелә. Бу кечкенә су тамчыларының диаметры нибары берничә микрон. Ләкин алар мигъдари яктан уртача зурлыктагы өем болытларда гаять зур. Галимнәр исәпләве буенча мондый болытның массасы 500 тоннага якын булырга мөмкин. Әмма иң авыр болытлар булып ием яңгыр болытлары санала. Аларны яңгыр болыты дип атыйлар. Күләме буенча менә яңгыр явам дип торган бер болыт массасы 1,5-2000 тоннага җитәргә мөмкин. Әгәр сүз зур болытлар турында барса, дистәләгән 1000 тонна. Болытның озынлыгы һәм киңлеге 1 чакрымнан да азрак булуы бик сирәк була. Аның күләме миллиард кубометрдан артырга мөмкин. Бу күләм эчендә суның иң вак кисәк шикләре бүленгән. Белгәнебезчә, физика законнары буенча су парын конденсацияләгәндә, ягъни аны су тамчысына әверелдергәндә, җылылык аерылып чыга, шуңа күрә болытның гомуми температурасы әйләнә-тирәдәге һаваныкына караганда бераз югарырак. Бу болытка нык торырга һәм җиргә төшмәскә мөмкинлек бирә. Моннан тыш, җир өстеннән югарыга күтәрелүче җылы һава агымнарда болытларга биеклектә торырга ярдәм итә. Шунсын да әйтергә кирәк, һәр яңгыр да җиргә төшеп җитми. Мәсәлән, биек катламлы болытлардан явым төшемнәр еш ява, ләкин аска төшү вакытында җиргә төшкән тамчылар тулысынча парга әйләнә. Ә хәзер уйлап карыйк. Әгәр изге Коръәнне кеше иҗат җимеше дип әйтсәк, бу белемнәр 7-нче гасырда яшәгән кешеләргә ничек билгеле булырга мөмкин? Бу китап борынгы заманнарда яшәгән кешеләрнең белемнәре нигезендә төзелгән дип исәпләсәк, Коръән иңдерелгән вакытта яшәгән кайсы галимнең хезмәтләрендә сез мондый төгәл мәгълүматны таба аласыз? Алар нинди кораллар кулланганнар, болытларга ничек күтәрелгәннәр? Үз чиратыбызда без бер генә нәтиҗә ясый алабыз. Изге Коръән кемнеңдер әсәре, аның эчтәлегенең чын барлыкка туры килүе очраклылык түгел. Күк йөзен, болытларны бар кылучы һәм аларның ясалу закончалыгын билгеләүче Аллаһ Тәгалә. Ә изге Коръән
үзенең мәрхәмәте сифатында кешеләргә юлланган вахий. Анда һәр галәмәт мөгъҗиза, аның шиксез мәрхәмәте һәм кодрәте хакында сөйли.